Алга таба атлап чираттагы матур котлауларны без Новоспасское эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең гаять шатлыклы 65 яшьлек матур юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Михран Мирза улы Шаряев каршылый. Беренчеләрдән булып үзләренең җылы теләкләрен аңа яраткан хатыны Мөршидә апа, уллары Эдуард, киленнәре Әлфия, оныклары Эмиль, Арина, Алина, Эвелина һәм Эдгар җиткерергә ашыгалар. Сөекле кешебез Иске Пулатка районы Яңа Терешка авылында Шәрәевлар гаиләсендә әнисе Рабия әтисе Мирзаның 3нче балалары булып якты дөньяга аваз сала. Гади авыл баласы буларак ул кичкенәдән үк эшкә чыныгып үсә. Шуңа да мәктәпне тәмамлап Иске Пулатка сапытуында тракторист һөнәрен үзләштерә. Яшь егетне шул чак Совет армия сафларына алалар. Намуслы килеш Молдовиядә шик гаскәрләрендә 2 ел буена хезмәт итә. Аннары янәдән туган авылына кайтып, тегү фабрикасында шофер булып эшли башлый. Бер эштән дә баш тартмаган егет буларак, бригадта тракторист буларак та хезмәт итеп өлгерә. Әмма балык тирәнрәк урын, кеше уңайрак урын эзли дигәндәй, ул да 1990 елда Новоспасск эшчеләр поселогына чыгып китә. Шул көннән алып лаеклы ялга чыкканчы Рус авто оешмасында хезмәте була аның. Кайда гына эшләмәсен, аның бик тырыш, тәвәккәл, җитди булуын яратып, һәр вакыт почет грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Хезмәттәшләре дә гел хөрмәт итте. Шәхси тормышына кайтканда Мигран гомер буе таянырдай тал тирәген, олы хәрефтән әти була белде. Бүгенге көндә Эдуардыбызның 5 баласына, татлы оныкларыбызга сөенеп, матур картлык каршылыйбыз. Кадерле тормыш иптәшем, мин сине чын күңелемнән бүгенге матур бәйрәмең белән тәбрик итәм. Балаларыбыз исән-сау булып, уңышлары белән сөендереп торсыннар. Дусларың ышанычлы булсын. Хәвеф-хәтәрләр, кайгылар, күңелсезлекләр безнең гаиләне читләтеп узсын. Йөрәгең һәр вакыт сәламәт булып, сөенеп, яшим дип типсен. Мин синең белән бик бәхетле. Син канәгать булсын өчен мин дә барысын да эшләргә риза. Әгәр дә тормыш юлыңны минем белән бәйләвеңә үкенмисең икән, мин тагын да бәхетлерәк булырмын. Картлык көнебезгә кадәр тигезлектә яшәргә язсын безгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын күмереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөер өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Туган көндә синең күзләреңә карап, рәхмәт килә итәсе. Насып итсен бергә газизкаем йөздәшләргә барып җитәсе. Яраткан әткәебез, кадерле бабакаебыз, кабат матур язлар белән синең туган көнең җитте. Башлап сиңа чын әти була алганың өчен. Минем балачакны матур әкияттә итеп, олы тормышка аяк басырга ярдәм иткәнең өчен олы рәхмәт җиткерәсем килә. Күпме генә олыгаеп, аерым яшәп, үз гаиләм булса да, авыр чакта һаман синең киңәшеңне көтәм. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа. Теләгем бер, газиз әнием белән тигез, матур картлык кичерегез. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер-савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 65 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 60 кына диеп булыр иде бит аңа. 65 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр әни белән тынычлыкта әткәй җит әле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде. Бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Уфтанма әле, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син ашыктырып, зинһар картайма. Хөрмәтле Мигран Мирзович, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә бары сезнең өчен яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Күзләреңә карап, күрдем синең кайнар хисеңне.
Сенікі инді бүйкүктенмен Әйтмесем де инді білесің Менің сиңа бұлған кесілерімді Күзлеріме қарап күлесің Ярат мені деймін біліп ярат Өзің тілеп ярат сен мені Сенің назарыңа сусап салып Күтіп алам жаным мен сені Ярат мені деймін біліп ярат Өзің тілеп ярат сен мені Сенің назарыңа сусап салып Күтіп алам жаным мен сені Сенің назарыңа сусап салып Күтіп алам жаным мен сені Күтіп алам жаным мен сені Кабат Михран Мирзаулы Шаряев хөрмәтенә котлау сәламе яңгырый. Бу юлы аны сезгә Новоспасск эшчеләр поселогыннан апагыз Радия җизнәгез Рафат бала аныклары белән, Сызран шәһәрендә яшәүче Руфия кияве Марат бала аныклары белән котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Яраткан энем һәм абыебыз күпләргә үрнәккә куярлык гомер кичерә. Матур йорт салып, тормыш иптәше Мөршидә белән гаилә корып, алар уллары Эдуардны тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Әти-әниләренә Эдуард 5 онык бүләк итеп, аларны шатландырып матур гомер кичерәләр. Гомер барышында Михран Мөршидә белән йортларын зур көч куеп матурладылар. Барлык җиһазлар булдырып, уңай шартлар тудырып яңарттылар. Без әти-әнинең шук һәм шаян балалары тату үстек. Ә хәзер инде безнең һәрберебезнең гаиләсе булып, бала аныклар дөньяга килеп, аның саны дистәләгән кешегә менде. Инде әти белән әнине генә түгел, бер карында яткан туган кардәшләребезне дә югалтып өлгердек. Әмма шул күп санлы кавым, без Михран белән Мөршидә янәшәсенә кайтып, бер-беребезне сагынып, гел шатланып очрашып күрешәбез. Еш кына кунакка кайтып йөрибез. Алар безне гел шат килеш кунак итәләр. Табыннары мул корган була һәр чак. Шул күрешү мизгелләре безгә дәрт, көч, бердәмлек, нык туганлык җипләре биреп, җиңел түгел дөньяларда яшәргә булыша. Шуның өчен аларга бик зур рәхмәт. Кадерле кешебез, сине котлап сүзләрнең иң җылысын, теләкләрнең иң татлысын әйтәсебез килә. Һәр туар таң сезгә бәхет, шатлык кына китерсен. Тормыш иптәшең Мөршидә белән тормышыгызның ямен матурлыгын тоеп, кадергә хөрмәткә күмелеп, бала аныкларыгызның кадерен белеп, хөрмәтләрен сизеп яшәгез. Туганнарыгыз гел янәшә булсын. Юбилеең белән котлап, зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен хөрмәтлибез сине бүген без. Озак яшә, безне шатландырып, парың белән икәү янәшә. Саулык, шатлык сезгә теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Балаларың борчу китермәсен, туганнарың сиңа нык терәк. Һаман шулай юл күрсәтеп яшә. Синдәй туган безгә бик кирәк. Кояш кебек балкып чыгасың син, безне күреп капкаң төбенә. Барыбызны, безне сөендереп, гел елмаеп, көлеп син яшә. Ачык йөзең, җылы сүзең белән килгән чакта каршы аласың. Безнең туганлыкның җылысын бер Аллаһы үзе сакласын. Хөрмәтле Михран Мирзович, туган кардәшләрегезнең изге теләкләре кабул булсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Туганлыгыңа, шатлыгыңа шулай сөенә белә. Туган өчен генә чынлап көенә белә. Арыган чаклар булыр, авырган чаклар булыр, абынган чаклар булыр,
Yıraklashmay tuğanlar. Can tartmagan şoklarda da kan tartkan şoklar bulur. Yollar uzun, ömür kıska, yakın bulayık tuğanlar. Başlarına uyar urun tapmagan şaklar bulur. Can dost diyenlerge köngel tartmagan şaklar bulur. Arıgan şaklar bulur, avırgan şaklar bulur. Abıngan şaklar bulur, yıraklaşmay tuğanlar. Can tartmagan şaklarda da kan tartkan şaklar bulur. Yollar uzun, ömür kıska, yakın bulayık tuğanlar. Tuğan bulup kalan işikkine bulmasın. Yıllar para tuzanlar şul hislerini juymasın. Arıgan şaklar bulur, avırgan şaklar bulur. Abıngan şaklar bulur, yıraklaşmay tuğanlar. Can tartmagan şaklarda da kan tartkan şaklar bulur. Yollar uzun, ömür kıska, yakın bulayık tuğanlar. Arıgan şaklar bulur, avırgan şaklar bulur. Abıngan şaklar bulur, yıraklaşmay tuğanlar. Can tartmagan şaklarda da kan tartkan şaklar bulur. Yollar uzun, ömür kıska, yakın bulayık tuğanlar. Yollar uzun, ömür kıska, yakın bulayık tuğanlar.